Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kaderli dostlar, kardeşler. Соңғы арада бик күп сораулар бирәләр. Хәзрәт, фәлән туганыбызны югалтtık. Хәзрәт, менә монда югалту булды. Менә монда сынау килде, менә монда авырлык булды. Ул очракта нишләргә? Кая шабырга, нишләргә? Берәр дуга кылык микән? Нишлек микән дип сорау бирәләр. Аллаһ Тәгалә Коръәндә җавап кайтара шушы сорауга. Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. فاذكروني يذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين." Allah Teala ayta: "Ya eyyuhellezine amenu." Ey iman kitirüşçüler. Allah Teala bar, Allah Teala bir dip bilüşçüler, ышанучылар. Сынау килгәндә, киртә булганда, авырлык тормышыгызда очратканда, истагыйну, таяныгыз. Истагыйну дигән фигыль нәрсә дип аңлата? Менә кеше авып китә башлагач, өзенең аякларында басып кала алмагач, нишли ул? Берәр терәлеп кала торган, тотылып калырга урын эзли. Берәр таякмы, берәр агачмы, ботакмы, берәр стенамы, шунарга тотынып калып егылмас өчен, өзенә берәр терәк табыр өчен. Менә шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: таянып калыгыз. Үзегезне нык аякта саклап калыгыз. Нәрсә белән? Кая таяныгыз? Бис-сабри, беренчедән сабырлык. Сабыр итегез, сабырлык күрсәтегез. Һәм икенчесе вассала, өзегезнең дугалар, изгелекләр, намазлар белән Аллаһ Тәгаләдә таяныш табыгыз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә таянып калып, шушы афәтне, сынауны сез кичерерсез. Нинди генә авырлык булса да, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң. Аллаһ Тәгалә сынауын да җибәрә, шушы сынаудан чыгу юлында ачып җибәрә. Нинди генә киртәләр булса да, шушы киртәләрдән, авыртулардан, сынаулардан чыгу юлларын ачсын. Бәхет, сәгадәт, ике дөнья шатлыгына, сөенеченә ия булырга насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.